Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов алдан вертолетта район кырларын карады. Шәшү эшләре азагына якынлашып килә. Бүгенге көнгә бертекле сабан культуралары 90% шәшелгән. Бу барлык культураларның 80% тәшкил итә. Шунда ук президент авыл җирлекләре башлыклары белән очрашты һәм күргәзмәгә куелган җирле җитештерүчеләрнең продукциясен карады. Бүгенге көнгә Нурлат районы буенча 67 крестьян фермер, 39 гаилә фермалары, 12 меңнән артык шәхси ярдәмче хуҗалыклар бар. Николай Блинов крестьян фермер хуҗалыгы районда чәчәк, яшелчә үсентеләре үстерү белән мәшгуль. Бу яңа теплицалардан тыш 5 гектар җиргә баклажан, карбыз, башка төр җиләк-җимеш үстергән ниятләре. Продукцию в основном по Татарстану. 1500 выполняем за один день норму. По 6, по 9 кассет мы пересаживаем цветы, помидоры, огурцы. Очрашу барышында район башлыгы Алмаз Әхмәтшин районда язгы кыр эшләренең барышы, Мамык авылында төзелеп килүче балалар бакчасы һәм районда барган капиталь ремонтлар буенча президент алдында хисап тотты. До 15 планируем все работы завершить. Авыл җирлекләре башлыклары, хуҗалыклар җитәкчеләре, җирле җитештерүчеләр белән аралашу барышында Рөстәм Миңнеханов кырларда эшенең әйбәт оештырылуын ассызыклады. Иң мөһиме туфракта дымлылыкны саклап калырга кирәклегенә басым ясады. Район по комплексному рейтингу первой десятки. В прошлом году, хотя они очень сильно пострадали, как у нас Приволжская зона от засухи, и даже погибшие в большей степени связаны с этим. Даже несмотря на это, они по сравнению с 2017 годом на 6 пунктов поднялись. Шулай ук сөйләшү барышында авыл җирлекләрендә үзара салым акчасын җыю, үз мәшгульлек булып теркәлү, районда авыл хуҗалыкларын техника белән яңарту, шәхси ярдәмче хуҗалыкларда терлек башны арттыру кирәклеге ассызыкланды. Халыкны чиста су белән тәэмин итү, сәламәтлекне саклау, демография, авыл җирлекләрендә яшәүчеләргә диспансеризация үткәрү турында да сүз барды. По бизнесу надо все-таки поддерживать все формы бизнеса, какие бы ни были. Люди пусть работают, вот он же цветы выращивает, здесь вот сыр делает, овощи выращивает. Наша задача, чтобы бизнес развивался у вас. Вот, динамика хорошая, вы доложили, где-то 9-10% в валовом территориальном продукте, сейчас уже 14%. Вот эту динамику надо держать. Президент алга таба грани мәдәни күңел ачу үзәгендә булды. Биредә Рөстәм Миңнеханов балалар иҗат үзәге эшчәнлеге, театр, бию студияләренең эше белән танышты. Нурлат яшьләре катнашында Movie Troll театр форумында булды. Шунда ук мәртәбәле кунакларга Нурлатның 110 еллыгына багышланган видеоролик тәкъдим ителде. Соңыннан президент яшьләргә үз теләкләрен җиткерде.